Әлеге бауырдан тортны һәм бу витаминлы салатны кайсы җырчы кызыбыз әзерләде икән? Лилияна Ирназаровамы? Әллә Гөлназ Сираевамы? Барысын да белерсез, белерсез генә түгел, үз күзләрегез белән күрерсез. Тәмле кәләш тапшыруыннан чираттагысыннан. Димәк, шимбә көн иртәнге сәгать 10-да ТМТВ телеканалында тәмле кәләшне карагыз. Колбасы и деликатесы «Золотой рог». Только охлажденное мясо и натуральные специи. Потрясающе вкусно. «Золотой рог».